Дима, твой любимый тон какой делал? Как длинный. Хәерле көн, кадерле милләттәшләр, дуслар, туганнар! Исәнмесез, мөхтәрәм җәмәгать! Габдулла Тукай шигырен һәм татар халык татар халык көен берләштергән Әллүки җырын халыкара конкурслар җиңүчесе Алмаз Хөсәенов башкарды. Ашкынамын мин әбәд бетмәс урынга мәңгегә, Мәңгелеккә, мәңге рухлы, мәңге нурлы ямьлегә. Анда мин мәңге көләч һәм мәңге яшь булмак телим. Бу кояш сүнсен, җиренә мин кояш булмак телим. Вакытыны йөртер кешеләр, ул заман миннән күреп. Файдалансын шунда миннән, сәгатен һәркем борып. Шагыйрь күрәзәчедәй үзенең киләчәген шулай күреп язган. Бүген 26 нчы апрель, бөек Габдулла Тукайның тууына 138 ел. Бүген Туган тел көне, шигърият бәйрәме. Димәк, тагын бер кат тугры Тукайга төбәлеп, күңел сәгатьләребезне чагыштырыр һәм төзәтер вакыт җитте. Шигърият бәйрәмен рәсми төстә ачып җибәрер өчен, сәхнәгә Дәүләт Советы депутаты, Язучылар берлеге рәисе, Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык шагыйре Ркаил Зәйдулла чакырыла. Хорошо, понял. Хөрмәтле җәмәгать, кан кардәшләрем, бәйрәм котлы булсын. Без һәр елны шулай җыелабыз. Тукай туган көнне һәм бу көн ул безнең туган тел бәйрәме дә. Чыннан да, Тукай булганда без булырбыз, Тукай булганда без яшәрбез һәм тарих мәйданында үзебезнең сүзебезне әйтербез. Чөнки Тукай ул гади шагыйрь генә түгел, үзе әйтмешли, ул безнең барлыгыбыз, ул безнең яшәү рәвешебез. Чөнки аның иҗатында бөтен татар дөньясының хасиятләре язылган. Ул үз заманының елъязмачысы гына түгел, чөнки Тукай иҗаты, шигырьләре, прозасы, публицистикасы, ул татар дөньясының энциклопедиясе. Һәм аны укыганда без ул заманны гына түгел, бүгенгене дә искә алабыз, бүгенгене дә күз алдына китерәбез һәм иң мөһиме, киләчәкне күзаллыйбыз. Бөек Тукай һәм бөек татар халкы. Шуңа күрә ул безгә һәрвакыт өмет өстәп тора. Без, әлбәттә, һәр милләт кебек төрле югалтуларга дучар, төрле абынуларга дучар, ләкин ул булганда, аның исеме безгә маяк булып торганда, безнең юлыбыз туры, олы һәм дөрес булыр. Хәзер мин сүзне безнең быелгы Тукай премиясенең лауреатларын игълан итү өчен Президентыбызның, ягъни Рәисебезнең фәрманын сезгә җиткерер өчен Татарстан Республикасының мәдәният министры урынбасары Дамир Нотфуллинны шушы мөнбәргә чакырам. Хәерле көн, шигърият сөюче мөхтәрәм җәмәгать. Бүген бәйрәм. Татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның туган көне. 26 нчы апрельдә аның һәйкәле янына җыелып, шигърият бәйрәме үткәрү күптән инде күркәм традициягә әйләнде. Сезне барыгызны да шигърият бәйрәме белән ихлас күңелдән котлыйм. Әлбәттә, бүгенге бәйрәмнең тагын бер матур традициясе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә ия булган яңа лауреатлар белән танышу. Әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә республикабызның иң дәрәҗәле бүләге, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе Мәдәният министрлыгы карары белән 1958 нче елның сигезенче апрелендә гамәлгә куела. Ул, җәмәгатьчелек тарафыннан танылган, ил һәм милли мәдәниятне үстерүгә күренекле өлеш керткән югары профессиональ осталыгы, яңалыгы һәм оригинальлеге белән аерылып торган әдәбият һәм сәнгать әсәрләре өчен бирелә. Бүгенгесе көндә премияне тапшыру мәсьәләсен Татарстан Республикасы Рәисе карамагындагы Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе буенча комиссия хәл итә. Быел Татарстан Республикасы Рәисе Указы нигезендә Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасының Дәүләт премиясенә лаек булдылар. Узганны кабатлау китабы өчен Ләис Зөлкәрнай! Балалар шигърияте, прозасы һәм драматургиясенә яшь укучыларны әхлакый-эстетик тәрбияләүгә, татар балалар әдәбияты һәм фольклорының иң яхшы әсәрләрен тәрҗемә итүгә һәм популярлаштыруга, Татарстанның яшь талантларына иҗади ярдәм күрсәтүгә керткән күпьеллык хезмәте өчен Вайнер Борис Гиршевич. Татарстанның татар хоры мәдәниятен үстергән һәм саклаган өчен, татар хор музыкасы антологиясе хезмәте өчен Таминдарова Миләүшә Әмир кызы. Татар мәдәниятенең күренекле тарихи эшлекләренә багышланган сынлы портретлар һәм фигуралар сериясен булдырган өчен Җәмитов Кәдим Җәлил улы. Без лауреатларыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз һәм яңа иҗади уңышлар теләп калабыз. Котлыйбыз! Бәйрәм белән! Бик зур рәхмәт, Дамир Данилович, Михаил Рафаилович. Хөрмәтле җәмәгать, лауреатлар исеменнән сүз әйтер өчен мин монда мөнбәргә безнең бөек дип әйтсәм дә була, сынчы, скульптор Кадим Җәмитовны чакырасым килә һәм тагын бер, бәлки кайберләрегез белмидер, ул әле скульптор гына түгел, ул әле язучы да. Аның искиткеч ике романы безнең татар телендә дөнья күрде. Рәхим итегез. Хөрмәтле милләттәшләрем, беренчедән зур рәхмәт, шулай иттереп безнең бөек Тукаебызны хөрмәтләп килгәнегез, җыелганыгыз өчен, аны бәйрәм итүегез өчен. Ну, мин инде ничек әйтим, лауреат буларак мин дә килдем һәм сезнең белән очрашырга дип бер рәттән һәм зур рәхмәт мине аңлап, минем эшемне күреп, аңа бәя биргән өчен һәм үземнең язмышыма шушындый лауреат була алуым өчен рәхмәт бик зур. Амин әфәнде, рәхмәт. Әлбәттә, мондый югары, дәүләтнең югары бүләген алган кеше дулкынлана, шуңа күрә без инде аны аңлыйбыз. Һәм әле ул Хөррият дигән һәйкәлебезнең дә авторы, шуны искә төшерәсем килә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сәхнәгә быелгы лауреатларның чираттагысы Миләүшә Тәмилдарованы чакырабыз. Кадерле дуслар, кадерле Тукай иҗатын сөючеләр, дорогие мои соотечественники, дорогие друзья, вы не представляете, какое чувство гордости переполняет мое сердце. Сегодня утром я плакала. Плакала, потому что вспомнила весь этот длинный путь, когда мы начали со стихов Тукая, с его произведения, написанным Султаном Хабаши, на стихи Тукая «Кичко Азан» записывать этот альбом. Одна моя близкая приятельница из Канады позвонила мне и мне сказала, каждый день на Spotify, который запрещен у нас здесь, на территории России, 15 человек слушают твой альбом. Понимаете, 15 человек где-то людей в этом большом мире, в этом татарском мире слушают наш Кичказан, слушают нашего Мансура Музафарова, слушают и слушают Шамиля Шарифуллина, слушают на стихи Тукая, на стихи Ерикая. Вы понимаете, вот и это чувство переполняет меня, что я свою жизнь как будто вот не зря прожила. Я как будто сделала что-то в своей жизни очень-очень значительное, что, наверное, ну, станет каким-то моим таким большим детищем. Я благодарна судьбе, что я живу именно в Татарстане, что я живу в такой республике, где поэзию слышат, любят, тонко понимают, потому что это страна, где жил этот чудесный человек, этот невыросший подросток. Трудно представить Тукая пожилым старцем, потому что он так и остался вечным ребенком в наших сердцах и в наших душах. И поскольку я, где бы я ни была, всегда созидаю хор, я предлагаю, я, наверное, испорчу вам сценарий, да? Я предлагаю сейчас всем спеть Нам акапельно и туган тел, и матур тел вместе со мной. И туган тел, и матур тел. Вместе все. Әткәмнең, әткәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Спасибо вам, дорогие друзья, низкий вам поклон. Бик зур рәхмәт сезгә! Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясенең яңа лауреатларын тагын бер кат ихлас күңелдән котлыйбыз! Бәйрәмебезне җыр дәвам итә. Авылыма куып кайтам, Марсил Кадыйров сүзләре, Фәрит Хатыйпов музыкасы. Каршы алыгыз халкыбызның талантлы яшь җырчысы Рөстәм Насыйбуллин. Көреш айгырын тезгенләп киттем туп-туры карап. Йөзләгән атлар җигелгән көпчәкләр улый карап. Авылыма куып кайтам, тәрәзәмнән җил исә, милли моңнар яңгыратам, күңелдә моң юк исә. Авылыма куып кайтам, тәрәзәмнән җил исә, милли моңнар яңгыратам, күңелдә моң юк исә. Монда бабам мин егәрнең утын ярган тукмагы, Монда әткәм таң чибәрнең су ташыган сукмагы. Авылыма куып кайтам, тәрәзәмнән җил исә, милли моңнар яңгыратам, күңелдә моң юк исә. Монда апалар сөйләшә чын татарча саф итеп, Монда егетләр көрәшә күтәреп һәм шаф итеп. Авылыма куып кайтам, тәрәзәмнән җил исә, милли моңнар яңгыратам, күңелдә моң юк исә. Көтү кайтканда сөт исе килә борынны ярып, Урмандагы шүрәлесен күрәсе килеп барып. Авылыма куып кайтам, тәрәзәмнән җил исә, милли моңнар яңгыратам, күңелдә моң юк исә. Авылыма куып кайтам, тәрәзәмнән җил исә, милли моңнар яңгыратам, күңелдә юк исә. Милли моңнар яңгыратам, күңелдә моң юк исә. Күңелдә моң юк исә. Зур рәхмәт. Хәзер сәхнәгә чакырыласы олпат әдипләр белән замандаш булу безнең бик зур бәхетебез. Без алар аша Такташларны, Җәлилләрне күреп белгән Хәсән Туфанлы, Сибгат Хәкимле елларга, легендага әверелгән чорларга тоташабыз. Хәер, алар үзләре дә татар шигырен Саба җиленә үреп, җир тирәли әйләндергән, салкын мәңгелекнең куенына куз итеп салган, киләчәккә оран итеп юллаган. тере легендалар. Сәхнәдә Татарстанның халык шагыйре, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рәдиф Гаташ. Җир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Каян алсын шигъре шагыйрь, булмаса илһамчысы. Без бер гасырдан бирле Сөйләшәбез, бәхәсләшәбез, кем булган бөек Тукайның илһамчысы? Менә без Ркаиллар белән, Батуллалар белән Тукайның вафаты көнендә зиратка барып, беренче эш итеп Зәйтүнәгә, Зәйтүнә Мәүлүтовага чәчәк салдык һәм Тукайның аңа башланган шигырен укыдык. Ул микән аның илһамчысы? Яисә Роза Туфитулованың Язмыш җиле дигән дүрт телдә сөйләшеп, Гөлсем Камалова гомере буе Тукайны яраткан, ул булганмы илһамчысы? Юк, эзләмик илһамчыларны, санамыйк. Тукай үзе безнең Рухның мәңгелек илһамчысы. Менә бүген, бүгенге көндә, шушы сәгатьтә Арча районындамы, Әтнәдәме, яисә Балтачның Сосна авыл тирәсендәме яшь шагыйрәләр Тукайга багышлап шигырь язалар. Ә безнең Әдәбият Тукайдан соңгы, барысы да Тукайдан илһам алган. Нинди ләззәтле яшерен сөю, яшерен яну. Бар микән моны миннән бүтән аңлаучысы, дигән Тукай. Менә мин дә үземчә аңлатып карыйм. Тик бәхеттән җанда җыр яралама. Бәлки ул милли әрнүләр дәвамы. Хәсрәт көен уйна, моңнарны сакла, дигән Тукай. Уятмакчы булсаң, гамьсез гавәмне. Уйный сазым, өзелер кебек кыллар. Татар кызы, сине данлый аламмы? Сөю-сагыну, аерылу, кавышулар, тансык җырмы? Бүген хуплаучы бармы? Юкса, күпме бәхет балкый яр синең йөздә. Йә, кем хаклы, базармы, әллә ярмы? Ярмы гаеп? Бик зур рәхмәт, Рәдиф абый. Микрофон янына Татарстанның халык шагыйре, Россия Федерациясе Дәүләт премиясе, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт бүләге иясе Ренат Харисны чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, сезне барыгызны да зур бәйрәм белән тәбрик итәм. Һәрберебезнең йөрәгендә Тукай дигән сүз бар һәм халкыбызда Тукай дигән бәйрәм бар. Тукай туган көнне безнең хәтеребезгә башка элгәрерәк булган, Тукайга остаз булган бөек шагыйрьләребез дә искә төшә. Быел, мәсәлән, Дәрдемәндкә 165 яшь булыр иде. Быел, мәсәлән, Габделҗаббар Кандалыйның үлүенә 164 яшь булыр иде, ел булыр иде. Барысы да һәм бик күп шушындый исемнәрне Тукай янәшәсендә, Тукай тирәсендә санап булыр иде. Аны кайбер әдәбиятлар Гоголь шинеленнән чыккан диләр. Кайберләре әнә бәлки Тукай бишмәтеннән йә пальтосыннан чыккандыр. Минем менә шул хакта бер шигырем бар, шуны сезгә укымакчы булам. Аңа эпиграф итеп мин Дәрдемәнднең Сөт калыр, Ватан китәр, сөт калыр, Ватан китәр дигән сүзләрен алдым. Мин Кандалый хөлләсенә эләккәнмендер ничек. Бәлки, әтиемнең китап шкафлары аша кичеп, анда күрдем Тукай эзен, Җәлил, Кәрим эзен дә, аларның табындашлары итеп тойдым үземне. Алар табыныннан җидем, җаныма сихәтлесен, алда да кирәк булыр дип, алдым бернихәтлесен. Кайдан чыгуга калганда, хәзер инде сер тотмам, Дәрдемәнд иңнәрендәге затлы эчле сюртуктан, жилеты кесәсендәге алтын сәгате ритмын йөрәк тибеше итеп алдым да үземчә атлап киттем. Үземчә атлап барамын, утлы җир шары буйлап, Ватаным да китмәсен дип. Сөт тә калсын дип уйлап. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Ринат абый. Сүз Татарстанның халык шагыйре, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Равил Фәйзуллинга бирелә. Көч бир миңа, син миңа, мәдәт бир, и Аллам, бөек хуҗам. Бик тыныч түгел бу күңел, бик тыныч түгел бу җан. Тәкъдир шундый, бик аздан да ул шатлык таба алырга, сөенергә кирәк безгә. Олимп уты явар чакта сүнеп барган учагыңа тын өрергә кирәк безгә. Кем бер эш өчен бер көч куйса, шул эш өчен ун дөрләргә, ун янырга кирәк безгә. Тормыш дигән халыкара Сабантуйда батыр булып кала алырга кирәк безгә. Зур рәхмәт! Сәхнә түренә Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Зиннур Мансуров чакырыла. Әлмисакта бөтен ыругларны Аллаһ төрле итеп бар кыла. Кемнәр анда тәртә башы белән газиз телебезгә бәрелә. Бездә һаман сәер хөкем яши, илнең кеме начар, кем яхшы, кемнәр анда шулай хактан узып, авызларны бикләп куймакчы. Башка сыймас хәлләр артып тора. Дөньялыкка син күз сал гына. Кемнәр анда Тәңре аңлар телне тәмам белмәмешкә салына. Гүрдә синнән мөнкир илә нәнкир сорау алыр милләт телендә. Кемнәр анда көндәш кавым өчен? Мәкер корып ята төнен дә. Катгыятлы гареш катындадыр, Тамырларны кисәр чын качы. Кемнәр анда язмыш шартын бозып, Өммәтемә ясыйм чыкмакчы? Кемнәр? Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм аксакаллар. Татар халык көе, Нәкый Исәнбәт сүзләре, Туган ил җыры. Башкара Татарстанның атказанган артисты Айгөл Хәйри. Әдип Ркаил Зәйдулланың иң мәгълүм шигырьләреннән берсендә мондый юллар бар. Түркләрбез, урман җәяүлесе адымнарын тыеп атласын. Арган җайдак камчы сабы белән кага яңа гасыр капкасын. Бу җәһәттән Мөдәррис Әгъләмнең Тукайдан хатлары да искә төшә. Берсен-берсе кабатламаса да, гасыр башы инде, гасыр башы. Һәр яңа көн, яңа ай, яңа ел, яңа өметләр, яңа ышанычлар тулы. Ни дисәң дә, исәпнең яңадан башланган вакыты бит. Ул яктан яңа гасыр, әлбәттә, тагын да ымсындыргычрак була. Ике гасыр чиген Тукайдан бераз гына өлкәнрәк яшьтә кичкән әдипләр бүген ил агалары, ил бикәләре. Сәхнәгә аларны дәшәбез. Сүз Татарстанның халык шагыйре, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Газинур Моратка бирелә. Басып тора юллар чатында ул. Мәңге дымык җилләр иркендә. Безне хәзер Шәһри Питерга да Тукай үзе дәшеп китерә. Бер җанына җылы таба алмыйча илдә йөдәп йөргән чагында ул үзе дә килеп чыккан әнә урыс пайтәхете ягына. Бер җанына дәва эзләп килеп, тынсыз иткән тынчу һавасы җир читенә барып юансаң да, табылмастыр инде дәвасы. Иң зур илдә сулар һава җитми, иң зур илнең кысан читлеге сыктый-сыктый сыза бара вакыт читлектәге былбыл шикелле. Иң зур илдә мыскал ирегең юк, иң зур илдә мыскал хакың юк. Каган бабаң кебек дала буйлап бер җилдерер идең. Атың юк. Дала түгел, даласында менә качар җай юк тынчу һавадан. Гасыр узган юкса, ә илләрдә ютәл өянәге һаман да басып тора. Юллар чатында ул, мәңге дымык җилләр иркендә. Ел да аңа апрель иртәсендә ак әбиләр чәчкә китерә. Бик зур рәхмәт, Газинур абый. Слово предоставляется лауреату Республиканской премии имени Гаврила Романовича Державина, литературной премии имени Сажиды Сулеймановой, поэту Ольге Леватной. Добрый день, дорогие друзья! Всех с праздником! Я хочу вам прочитать стихотворение, посвященное нашей Казани. Я люблю белоликую Казань, ноги которой омывают живительные воды. Зацелованный снегом Кремль, еще благоухающий осенней листвой, и разъятие площадей, похожих на страстное прощание, и веснущатые дома под гривы серебристых тополей, и людей, величественно несущих свое прошлое, и крик птиц, из которых растут наши воспоминания. Спасибо. Спасибо, Ольга Ханова. Сәхнәгә Һади Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты, шагыйрә Илсөяр Ихсанованы чакырабыз. Бәйрәм белән, мөхтәрәм җәмәгать! Өзелү. Очты дөнья читлегеннән Тарсынып күңелем кошы. Габдулла Тукай. Очты, очты ак күбәләк, Ах, кыска гомерле җәйнең. Җәй дә китә, күбәләк тә. Кайсы жәл, кемне жәллим? Жәл түгелме канатлары көйгән ул күбәләкне? Тып та тып алма коела, алсулар. Өзелә җан, ах, өзелә өметләр. Әйләнеп тә кайта тагын, ымсынып алда кала. Ачынган күңел алдауны соң гына аңлап ала. Ах, Тукай, синең бу халкың куярмы бер вакытка? Кайтмассың очса, очар төсле кош, Ник тар бу дөнья безгә? Безгә ошый тарих, кабатлый, Ишетү генә, аңлау очты. Янды ак күбәләк, канатны итте алдай. Микрофон янына Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, шагыйрь Ләбиб Лерон чакырыла. Исәнмесез, кадерле дуслар, милләттәшләр, хәзрәтләр! Көзге Иделдә май шәүләсе. Бергә тояк эзе шәйләнгән күк була Ырыс капка йоткан төякләрдә. Рәшәме ул хәтер офыгында, Төерме ул татар бугазында? Ыру булып ыргып килә уйлар, Фрак булып оча күк базында. Ятим һәм ят нарасыйлар кебек, Зилзиләдән качып җилгә бара, Диңкеп, тәмам зәгыйфьләнеп, Ымсыз кавем тулы илсез кораб. Рәсемме ул хәтер төпкелендә, Уйлармы ул тарих чоңгылында? Чырак утсыз, саз чиртмәкче булдым, Ыңгырашу чыкты соңгы кылдан. Зиһеннәренең иләсләнгән чагы, Өнгә төшнең әверелгән мәле, Ләүхел-мәхфүзләрдә язылганны Әләм иткән дәвер килгән мәллә? Йолдызларга карап юл эзләмим, Хәтер ташларына сүзләр уймыйм. Айның төсе качкан, аңа кыен, Көзге Идел, анда йөзләр уйный. Алда калкыр бер көн май кояшы, Матурлык һәм аклык арасыннан Адашкан бер кораб йөзеп үтәр, Ләббәйкәле заман дәрьясыннан. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Әюп абый. Сүз Саҗидә Сөләйманова.